Саулармысыз хөрмәтләребез, бүген 12 июнь дәүләтебез өчен зур бәйрәм Россия көне. Халкыбыз бу бәйрәмне милли бердәмлек һәм теләктәшлек көне буларак билгеләп үтә. Чөнки ул илебезнең төрле динендәге төрле милләт халкын берләштергән бәйрәм. Милләтара татулык һәм дуслык илендә яшәүебез белән горурланабыз. Безнең көч бердәмлектә. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Россия безнең уртак дәүләтебез. Бу һәр кайсыбызның бәйрәме, аны илебезнең һәрбер төбәгендә тантаналы рәвештә билгеләп үтәләр. Бу улуг бәйрәм барыбызга да көч-куәт, ватаныбызга мәхәббәт һәм киләчәккә ышаныч өстәсен. Менә шундый тантаналы рәвештә югары ныктада без Алмаз Гәрәев, Зөлфия Шамсуарова манзара тапшыруның иҗат төркеме тапшыруны башларга әзер. Бүген Россиянең мөстәкыйльлеге турында декларация кабул ителгән көн. Бәйрәм буларак рәсми рәвештә 1992 елдан бирле үткәрелә. Без 1000 еллык тарихлы, бай мираслы бөек илдә яшибез. Россиянең бай мәдәни һәм рухи мирасы белән күп гасырлык тарихына игътибар итсәк, безнең ата-бабаларыбыз үзләренең тырыш хезмәте, ихтыяр көче, таланты һәм илһамы белән бөек ил кырганнар. Россиянең бай мәдәни мирасын искә алганбыз икән, сүзне хезмәттәшебез Идел Кыямовка тапшырыйк. Мәдәни ярдәмче сәхифәсендә ул һәр даим республикабызда булган кызыклы чаралар турында искәртеп үтә. Чараларга килгәндә, бүгенге тапшыруда берсеннән-берсе кәттә кунаклар була. Карамыйча калмагыз. Исәнмесез, кадерле дуслар. Бүген без дәүләт бәйрәмен Россия көнен билгеләп үтәбез. Илебез буенча шулай ук Татарстанда да бик күп мәдәни масса күләм чаралар оештырыла. Алар арасында бәйрәм концертлары, музыкаль фестивальләр, дәүләт бүләкләрен тапшыру, акцияләр һәм башка бик күп вакыйгалар. Гомумән, июньнең 3нче атнасы да мәдәни вакыйгаларга бай. Бүгенге бәйрәм көнендә Татарстанның Милли музеенда кунакларны төрле халык традицияләре һәм иҗаты, җырлар, биюләр, шулай ук уен-көлкеләр белән үрелеп баручы чаралар планлаштырылган. Сәгать 12дә Детвора хоры концерты була. Программада халык җырлары һәм илебез композиторларының әсәрләре. Сәгать 1дә Балакиров исемендәге Балалар сәнгать мәктәбе каршындагы 2013 елдан бирле эшләп килүче Суконная Слобода Казан фольклор ансамбле чыгыш ясаячак. Гомумән, бүгенге мәдәни чараларның төп мәйданы Казан гаилә үзәге янында. Анда сәгать кичке 6дан бәйрәм концерты оештырыла. Казан кирмәнендә сәгать 3тән Созвездие йолдызлык сәләтле балалар һәм яшьләр республика фестивале финалистларының бәйрәм концерты көтелә. Шулай ук Ширекүл паркында да бәйрәм тамашалары кичке 10га кадәр дәвам итәчәк. Рәхим итегез. Хәзер спектакльләр турында. Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театры тамашачыларны «Аферист» дип аталган спектакльгә чакыра. Нәкый Исәнбәтнең «Портфель» пьесасы буенча куелган «Аферист» сатирик комедиясе автор тарафыннан фаш ителгән узган гасыр башындагы ришвәтчелек, казна малын туздыру, әшнәлек һәм куштанлык проблемаларының бүген дә гаять актуаль икәнлеген раслый. Туфан Миңнуллин исемендәге Татар дәүләт драма театры яшь тамашачыларны «Шымбай маҗаралары» спектаклендә көтә. Шат күңелле, тапкыр, акыллы Шымбай серле көчкә ия, төрле кыяфәтләргә керә ала. Шымбай ярдәме белән табигать терелә, урман кырлары яшәрә, диңгез күлләр суга туя. Әкият геройлары ярдәме белән бала явызлыкның, начар уй шөгыльләренең яхшылыкка илтмәвен аңлый. Табигатьнең аның да ярдәменә мохтаҗ икәнлегенә төшенә. Казан Кремль музей тыюлыгының күргәзмә залларында Көнчыгыш Казакстан тарих туган якны өйрәнү музее коллекциясеннән бөек дала хәзинәләре дип аталган күргәзмә үз эшен дәвам итә. Бу күргәзмә Казакстан Республикасының әйдәп баручы археологлары Зейнулла Самашев һәм Абдеш Төлеубаевның Көнчыгыш Казакстанның археология өлкәсендә фәнни тикшеренү эшләрен үстерү программасын гамәлгә ашыру буенча куелган тырышлыклары нәтиҗәсе. Күргәзмәгә килүчеләр уникаль алтын бизәнү әйберләрен, сугышчыларның коралларын, кием элементларын һәм башкаларны күрә алачак. Идел буе халыклары җырлары һәм биюләре концерты Казан шәһәр филармониясенең яшьләргә юнәлдерелгән махсус проекты. Биредә Веселый Волгари вокаль-инструменталь ансамбле һәм Казан бию ансамбле чыгышлары. Программа Идел буе халыкларының җырларыннан һәм биюләреннән тора. Бүгенгә менә шулар. Исән-имин булыгыз, бәйрәм белән. Иделгә рәхмәт, эшебезне дәвам итик. 3 гасырлык тарихы булган Казан адмиралтействосының гырыф-гадәтләре гаять кызыклы. Татарстанда карап төзү тарихы, мәшһүр 5 балта бистәсе, шулай ук төзелештә катнашкан милләттәшләр язмышы да шуңа барып тоташа. Петр I фәрманы белән 1718 елда оештырылган Казан адмиралтействосы карапларны төзү
түзүкләндерү һәм саклау өчен шулай ук Казан, Түбән Новгород, Воронеж губернияләрендә карап ясау урманын әзерләү өчен тәгаенләнгән булган. Казан шәһәренең Идел елгасы порты 1310 чакрымда сул ярындагы лиманда урнашкан. Димәк, ничә диңгезгә юл ачык дигән сорауга җавап 5. Балтыйк, Ак, Каспий, Азов, Кара диңгезләре белән бәйләнгән. 1696 елның 30 октябрендә Петр I диңгез флотын оештыру турындагы указга кул куя. Шул көннән алып Россия империясы территориясендә кораблар төзүче үзәкләр булдырыла. Идел буендагысы Казан адмиралтействосы дип атала. Ул Казансу елгасының сул ягында Бишбалта авылы янәшәсендә урнаша. Әлеге үзәктә шул чорда 400-дән артык зур көймә төзелә. Казансуга фрегат, гардкоут, галеот, люгер, һөҗүм кораблары төшерелә. Татарстанның Милли музейында Казан адмиралтействосына бәйле экспонатлар бар. Один из наиболее интересных экспонатов – морской устав, датирован 1780 годом. Кайсы гына өлкәне алсак та уртак бер кагыйдәләр булырга тиеш. Флотта ул диңгез уставы. Әлеге документ тәүге тапкыр Петр I идарә иткән чорда төзелә. Ул 5 томнан тора. Эчтәлекләренә күз салсак, биредә флотта хезмәт итүче кешеләрнең хукук бурычлары, ни рәвештә социаль дәрәҗәләргә бүленүләре хакында язылган. Устав 1719 елдан алып 1797 елга кадәр үзгәртелми. 8 мәртәбә бастырыла. Күргәзмәдә аның 1780 елгы варианты урын алды. Казанское адмиралтейство занималось не только строительством кораблей, но и их оснащением. Это касалось как корабельных снастей. Казан адмиралтействосы хәрби корабларын төзүдән кала аларны коралландыру белән дә шөгыльләнгән. Бу беренче чиратта кылычлар, шулай ук пистолет, мушкет, тромбоннар, күрәсезме, әлеге коралның кәүсәсе чына таба киңәйбрәк киткән. Бу кораб чайкалганда атарга уңайлырак булсын өчен шулай эшләнелгән. Казанское адмиралтейство закрылось в 1830 году, но традиция судостроения в Казани... Адмиралтейство 1830 елда ябыла, әмма 19-20 гасырлардагы сугыш бәрелешләр Казанда хәрби кораблар төзү эшен яңарта. Красный металлист заводы хасыл була. 1942 елның 5 августында тәүге тапкыр легендар Калюжный бронекатері суга төшерелә. Аны эшчеләр үз акчасы хисабына җыелышы төзеткән була. 1943 елны бронекатер Каспий, 1944 елда Дунай хәрби диңгез флотилияләре составына кертелә. Казан адмиралтействосы темасын яктыртучы әлеге һәм башка ядкәрләр белән Татарстанның Милли музейында танышырга мөмкин. Булгач булсын инде диңгез турында сөйләшүне дәвам итик. Россия ярларын 12 диңгез юган бердән-бер дәүләт. Бу диңгезләр 3 океан бассейнына керә. Төньяк Боз океаны, Атлантик һәм Тын океан. Үземне география укытучысы кебек хис итә башладым. Исеме Тын океан булса да, ул океаннар арасында иң тынгысысы булып санала. Бирдә иң көчле давыллар котыра диләр. Океаннар шушы көнгә кадәр ачылып бетмәгән серле сандык кебек әллә никадәр серләре бар. Ә без бүген Калининград шәһәрендә урнашкан, олысын да кечесен дә җәлеп иткән гаҗәеп зур дөнья океаны дип аталган музей белән танышыйк. Юкка гына дәрдемән дә шаулый диңгез җил өрәдер дип шигырь иҗат итмәгән бит. Калининградның тарихи флот яры буенда, шәһәрнең иң гаҗәеп һәм уникаль урынында Дөнья океаны музее урнашкан. 30 ел элек әлеге территория ташландык хәлдә була. 1990 елда музей оештырырга уйлагач, киләчәктә бу җир шәһәрнең заманча, технологик һәм иң яхшы музей мәйданчыгына әйләнәчәген белмәгәннәрдер дә мөгаен. Биредә хәзер музей комплексы һәм фәнни тикшеренүләр үзәге урнашкан. Фәнни тикшеренүләрдә ярдәм иткән иң беренче һәм төп экспонатларның берсе Витязь корабы. Теплоход 2 палубадан гыйбарәт. Берничә чорны кылачлаган Витязьнең тарихы гаять бай. 1939 елда аны Германиядә төзиләр. Марс дигән исем бирәләр. Икенче Бөтендөнья сугышында аны хәрби транспорт чарасы буларак кулланганнар. Исемен, җиһазларын үзгәртеп, техник үзгәрешләр керткәннән соң
1949 елда Витязь океан һәм диңгез серләренә төшенергә әзер шын фәнни тикшеренү карабына әйләнә. Аның ярдәмендә совет фәне диңгез төпләре, ихтиология, фауна өлкәсендә сизелерлек алга китеш ясый алган. Ләкин вакыт җиһазны да, механизмны да кызганмый. 1979 елда Витязьне флот составыннан чыгаралар. Шулай да металлга озатмыйлар. Аны төзекләндереп яңарталар. Эштәге җиһазларны тәртипкә китереп, палубаларны рәтлиләр, буйлар. 2007 елның ноябре корабльнең 2нче туган көненә әйләнә. Интерьерда узган гасырның 50нче еллары. Медицина блогы. Фонарь склады. Буфет. Команданың салоны. Капитан каютасы тулысынча диярлек сакланып калган. Җиһазлау зәвык белән эшләнгән. Агач күп кулланылган. Йөри торгач, хәтта үзеңнең корабльдә икәнеңне онытасың. Эчендә бик җайлы һәм уңайлы. 3000 ат кеше егәрле шын алман двигателе урнаштырылган машина бүлегендә күреп була. Йөреш рубкасы, механизмнарны идарә итү җайланмалары, элемтә бүлегендә Морзе аппараты тавышын да ишетергә мөмкин. Тикшеренүләр вакытында табылган реаль флора һәм фауна экспонатлары белән танышканнан соң, су киңлекләренең ни дәрәҗәдә төрле организмнарга бай икәнен күз алларга мөмкин. Әлеге музей карап экспозицияләре танып белү өчен балаларга да, олыларга да кызык булачак. Россиянең күлләрен һәм елгаларын исәпләсәк, алар 2 миллионнан артык. Идел елгасы җир йөзендәге иң зур елгаларның берсе дип әйтергә була. Идел елгасына 1000нән артык елга кушыла. Идел елгасының иң зур байлыгын беләсеңме? Юк, баны хәзер мин дә белмим. Ачыклыйбыз. Әйе, ирәнеп килде бит. Кырпы балыгы, белуга. Гадәттә ул Каспий диңгезендә яши, ләкин улдык чәчү вакытында Иделгә дә кергәли икән. Тәтештә Иделдән тотылган кырпы балыгы турында ишеткән булгансыздыр. Qarasam da qarab qo'ymay, bilir qo'yi qayiqlarına. Olar jitaklar yaraya, şuna tüsreydir yarana. Dil yaratam sizni qadrlarini, hurmat etgani gibi yaratan. Şuna ko'ra sizga bag'ishlangan, yurak yig'larini yonartan. Oyunlarının yılda dirbeleri rahat bir eminim көңілге. Білмем күтме тура керер екен, туған елім ойлап берерге. Бағанағы жолдан көз алмайша, ұмсуланып тұраймындар. Мәймәндеріне еркелерге, нәзік тілі жерлер келгендер.
Мындай бәйрәмнәр яшь буында ватанпәрвәрлек хисе тәрбияли. Бу бәйрәмнең асылы бик гади. Ватаныбызның бүгенгесе һәм киләчәге өчен күпмедер дәрәҗәдә җаваплылык тою. Илебезнең бөек тарихына карата хөрмәт хисе тәрбияләү. Иң мөһиме ил көннәребез тыныч булсын. Россиянең кайсы гына төбәгендә яшәсәк тә, безнең уртак максатларыбыз күп. Татарстан Республикасы гасырлар буена Россиянең аерылгысыз өлеше булып кала. Татарстанның халык артисты Рөстәм Асаев башкаруында "Туган ягым Татарстан" дип аталган җыр да бар. Рәшит Кәлимуллин кие, Наил Касыймов сүзе. Рөстәм үзе бездә кунакта. Республикам минем Татарстан, халкым бәхетенә бер син туган. Сине яклап ирләр утка кергән, исемеңне тарих ташка куйган. Күтәрелә байракларым, күпме гасыр катламында. Яша, күкрәп яша республикам, туган илем минем Татарстан. Мәңге яша, күкрәп яша республикам, туган илем минем Татарстан. Республикам минем Татарстан, сүнмәс җырсин безгә туган тел син. Төрле милләтләрне берләштергән, ямьледән дә ямьле гүзәл ил син. Күтәрелә байраклары, күпме гасыр катламында. Мәңге яша, күкрәп яша республикам, туган илем минем Татарстан. Күкрәп яша республикам, туган илем минем Татарстан. Республикам минем Татарстан, һәр яз гөрли синдә сабан туйлар. Канлы эшләр кала тарихында, яңа эшләр көтә синең куллар. Күтәрелә байракларым, күпме гасыр катламында. Мәңге яша, күкрәп яша республикам, туган илем минем Татарстан. Мәңге яша, күкрәп яша республикам, туган илем минем Татарстан. Күкрәп яша республикам, туган илем минем Татарстан. Мәңге яша, күкрәп яша республикам, туган илем минем Татарстан. Әфәрин, Рөстәм. Шыннан да бик матур сүзләр, көйе дә башкаручысы да яхшы. Рәхмәт әйтеп тапшыруын дәвам итик. Дөнья матур, дөнья киң, күктә нурлар, җирдә дуслар.
Дөньяның без күрмәгән пошмаклары, без белмәгән серләре бихисап, дөньяда булган кызыклы хәлләр, кызыклы фактлар белән Кызык дөнья сәхифәсендә Миләүшә Ризванова таныштырыр. Миләүшә, рәхим ит. Хезмәттәшләрем рәхмәт әйтеп, игътибарыбызны, хөрмәтле тамашачылар, үземә таба юнәлтерәм. Дөресрәге, бүген билгеләп үтелүче бәйрәмгә. Эфирда Кызык дөнья, экранда Миләүшә Ризванова, барыгызны да Россия көне белән. 12 июнь Россия көне. Ни өчен? Чөнки 1990 елда РСФСРның дәүләт суверенитеты турында декларация кабул ителә. Әлеге декларациядә илебез өчен мөһим булган законнарга кул куела. Демократик дәүләт төзү дә нәкъ менә шушы елларда башлана. Күп кеше әлеге бәйрәмне бәйсезлек көне дип атый. Рус телендә әйткәндә День независимости, ләкин әлеге исем дөрес түгел. Бу исемнең мәгънәсе әлеге вакыйгага туры килми. Шунда ки, суверенитет һәм бәйсезлек бер үк нәрсә түгел. Әйткәнемчә, 1990 елның 12 июнендә илебезгә кагылышлы бик мөһим законнар кертелә һәм алар арасында безнең дәүләт хакимиятенең өстенлеге һәм халыкара аренада мөстәкыйль булуы күздә тотыла. Бәйсезлек бәйрәме башка илләрдән аерым булуны аңлата. Мәсәлән, колониаль период тәмамланганнан соң яки союздаш дәүләтләр таралганнан соң бәйсез булган илләр, алар арасында Америка Кушма Штатлары, анда бәйсезлек көне 4 июльдә, Һиндстанда 15 августта билгеләп үтелә. Бу безнең илгә кагылышлы бәйрәмнәр түгел. Он 12 июнь бәйрәм буларак Россияның хезмәт кодексы яңарганнан соң илебезнең барлык төбәкләрендә билгеләп үтелә башлый. Аны дәүләт тарафыннан игълан ителеп, ял итә торган иң яшь бәйрәмнәрнең берсе дип әйтергә мөмкин. Россияның атамалары үзгәрсә дә, ул элек-электән беренче урыннарда торучы ил. Мәйданына килгәндә, башка бер генә илнең дә территориясе 17,1 миллион квадрат километрга җитми. Икенче урында торган Канадага да безне куып җитәр өчен әле тагын 7 миллионнан артык квадрат километр мәйдан кирәк. Территориясе зур булу сәбәпле, Россия 12 диңгез тарафыннан юла һәм билгеле булганча, безнең илебез бер юлы Европада һәм Азиядә үз территориясе булган бердән-бер дәүләт. Кызыклы фактларга килгәндә, заманнар үзгәрү белән илебез атамалары да үзгәреп торган. 9-10 гасырларда борынгы Рус дәүләте, 13-16 гасырларда Идел Русиясе, Новгород Республикасы, Владимир, Мәскәү кенәзлеге, Россия империясы, Россия Республикасы, Россия Совет Федератив Социалистик Республикасы, СССР һәм 1991 елдан башлап Россия Федерациясы. Акыл белән Россияны булмый аңлап, үлчәп булмый күнегелгән аршын салып, ул үзенә бер бөтенләй башка калып, Россиягә була бары тик ышанып дигән Федор Тютчев. Сезнең белән Кызык дөнья сәхифәсендә мин Миләүшә Ризванова булдым. Бәйрәм белән. Миләүшә, рәхмәт, сине дә бәйрәм белән. Тирә-якта яшеллек, кояш нурларын сибә, кышлар сайрый. Ставропольдә сылу чәчәк булып үсеп утырган мәк яшәешнең тантана итүен раслый. Мәдәни мирасыбызны саклап калу дәүләт мәдәни сәясәтенең өстенлекле юнәлешләренең берсе булып тора. Татарстан Җөмһүриятенең көньяк-көнбатыш өлешендә дистәләрчә чакрымга җәелгән Иделнең сул ягында кечкенә, әмма бай тарихлы Болгар шәһәре урнашкан. Бүген халкы 10 меңнән артмаган башлыча авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнгән шәһәр үзенең тарихи һәйкәлләре һәм музейлары белән данлыклы. Биредә 1969 елда Болгар дәүләт тарих архитектура музей тыюлыгы оешты.
Мында келгеннен соң сиңа ниндидер зур сыр ачылган кебек була. Син бик борынгы тарихка кагылгандай буласың. Бүген без изге Болгар җирендә. Бу динне, тарихны өйрәнү өчен иң кулай урын. Әмма беренче тапкыр килүчеләр югалып калырга мөмкин. Экскурсияны кайдан башларга, барлык музейларын ничек йөреп бетерергә? Әлеге сорауларга бүген җавапны алырсыз. Мин сезне Болгарга сәяхәткә чакырам. Болгар музейына су юлы белән дә килергә мөмкин. Һәм инде шулай ук автобусларда, машиналарда да килергә мөмкин. Килгән туристларыбызны су юлы белән килсәләр, инде менә шушы киң калкан Идел буйлап киләләр. Теплоходларда биредә каршы алабыз. Группаларга, төркемнәргә бүлгәч, 6 катлы музей биналары белән таныштырабыз. Анда безнең археология музее урнашкан. Болгар цивилизациясы музее бер вакытта вокзал функциясында үти. Аның 6 катлы булуын ишеткәч, кайда соңлар дигән сорау туа. Баксаң, ул җирнең бер ягын уеп төзелгән икән. Биредә археологик казылмалар тарихын, Болгарның чәчәк ату чорын, Идел болгарлары тарихын белеп була. Музейның 6нчы катында Болгарның искиткеч табигать күренешләре ачыла. Музейларның аралары бер-берсеннән ерак булмаса да, тыюлыкның мәйданы зур. Шуңа күрә сәяхәтне менә шундый электромобильләрдә дәвам итәргә киңәш итәм. Болгар цивилизациясы музейыннан ерак түгел Идел болгарларының ислам динен кабул итүләре хөрмәтенә ачылган истәлек билгесе. Истәлек билгесе Болгар бабаларыбыз тарафыннан 922 елда ислам динен кабул итү хөрмәтенә төзелә. Ә музейның эчендә дөньядагы иң зур басма Коръән китабы. Аның 500 килограмм тышлыгы көмеш, алтын, фирәзә һәм башка кыйммәтле ташлар белән бизәлгән. Алга таба юл буенда Болгар һәйкәлләре. Алтын Урда чорының өлешчә сакланган Җамигъ мәчете. Ул дәүләтнең һәм ислам диненең бөеклеген күрсәтеп торган төп биналарның берсе була. Аның янында 18нче гасыр уртасында салынган Успение чиркәве. Монда Идел буе православие тарихы музее эшли. Таштан һәм агачтан салынган зур бина Хан сарае, 13нче гасыр истәлеге. Монда экскурсоводлар сезне Ак палата, Кече манара һәм башка һәйкәлләрнең тарихын кызыклы итеп җиткерәчәк. Һәм Болгар җиренең иң популяр урыннарының берсе Ак мәчет. Аның исеме җисеменә туры килә. Болгардан Казанга кайтыйк. Замандашларыбыз күз алдына гаҗәеп истәлекле бердәм архитектура һәм культура ансамбле булып Казан Кремле килеп баса. Белгечләр фаразынча Кремль татарча кирмән сүзеннән ясалган патша Россиясе чорында крепость дип йөртелгән. Кремльнең тарихы шул кадәр бай, гыйбрәтле ки, аның үзе турында гына да мөгаен бер китап язарга мөмкиндер. Берне генә булса әле.
Бүгін бәйрәм шығарылышы оңайынан біз өзіміздің Татарстаныбызны данлап, Россияға ғана түгел, бүттін дүнияға танылған орыннары бойынша саяхат етеміз. Дәвам етейік. Яшел Үзән шәһәреннән берничә чакрым ераклыкта урнашкан Зөя утрау шәһәрчеге дә республикабызның тарихи бер урыны булып тора. Казаннан 30 километр ераклыкта урнашкан әлеге тарихи урында туристларның гына түгел, Татарстан халкы үзе дә еш булырга ярата. Чөнки Зөя утрау үзендә бик күп тарихи серләрне саклый. Бу утрауның төзелү тарихы да бик үзенчәлекле. Зөя утрауындагы шәһәрчекне Явыз Иван 24 көн эчендә 75 мең кешедән төзеткән. Тулырак мәгълүмат киләсе видео язмада. Казаннан 50 чакрым ераклыкта гаҗәеп табигатьле, бай тарихлы утрау урнашкан. Аны бер ягыннан Идел, икенче ягыннан Зөя елгасы урап алган. Кайчандыр әлеге территориягә Россия тарихындагы иң явыз патша Иван Васильевичның күзе төшә. Казанга үтеп кергәнче гаскәре белән Зөядә туктала. Әлеге территорияләрне ныгытма төзеп уратып ала. Хәрби шәһәрчекне 24 көн эчендә күтәрергә карар бирә. Ул чорда төзелеш өчен күбрәк таш кулланылса да, тизрәк булсын дип крепостьне агачтан салырга хәл кылына. Түбән Новгородта буралар бурап, Идел буйлап аларны Зөя утрауына китертәләр. Ныгытма эчендә руханилар, гаскәриләр һәм укчылар яшәгән. Әдибар буенча аларның ашатучы, юындыру, киендерү ягын кайгыртучы сәүдәгәрләр белән һөнәрчеләрдән торган бистә кешеләре урын алган. Перед нами Иоанн Васильевич IV, впоследствии названный Грозным. 1552 елда басып алучы Явыз Иванга нибары 22 яшь кенә була. Аның образын профессор Герасимов Мәскәүдәге антропология институтында торгыза. Бу манекен буенча без яшь патшаның озын буйлы, төз гәүдәле булганлыгын күрә алабыз. Күзләре кылый, бу аның туганда алган җәрәхәтләре белән бәйле. Өстендә ул вакытта модада булган көнчыгыш кафтан, доспехлары алтыннан коелган. Аларда ил хакимлеге символы ике башлы бөркет образы сурәтләнгән. Казан ялап алынганнан соң әлеге утрауда ширкәүләр, монастырьләр күпләп төзелә башлый. Иязне контрольдә тоту өчен стрелец билгеләнә. Әлеге һөнәр бигрәк тә Иван IV идәрә иткәндә популяр була. 1555 елда стрелецларның саны 12 мең дип исәпләнелә. Бу вазифаны үтәүче һөнәрияләре башка илләрдә дә була. Әйтик, Европада аларны мушкетер, аркебузерлар дип атап йөрткәннәр. Перед нами старинные документы, так называемые столбцы. Сезнең каршыгызда борынгы документлар, алар столбцы дип атала. Документны тутырганда бер биткә икенчесе беркетелеп барган. Нәтиҗәдә ул багананы хәтерләткән. Бу документка нәрсә теркәп барганнар соң дип сорарсыз. Анда борынгы аксөякләр нәселеннән булган дворяннарның фамилияләре язылган. Исегездә булса, Пушкинның Алтын балык әкиятендәге карчык та нәкъ менә столбовой дворянка булырга хыяллана. Музейның һәр залын үткән сайын чырлар алмашына. Әйтик, бу залда Петр I идәрә иткән чыр. Зөянең баш полицмейстер канцеляриясе. Хәрби императорның ришвәтчелеккә каршы карары белән таныша. Әлеге проблема 18-нче йөз башында да актуаль булган. Утрауның Рождественская мәйданында 18-20 йөзләрдә сәүдә иткәннәр. Аерым игътибарны Мещан Агафоновның кибете җәлеп итә. Музейның бер залында аңа реконструкция тәкъдим ителә. Наряду с макетами продуктов. Азык-төлектән кала киштәдә 19 гасырда Польшадан кайтарылган үлчәүне дә күрә аласыз. Ул Агафоновның зур горурлыгы була. Сату өчен керосин лампалары, самоварлар тәкъдим ителгән. Сатучының үтүк тупламасы да бар. Иң кичкенәләре белән күлмәк сыр араларын, якаларны үтекли торган булганнар. Агафоновның кибете бинасы бүгенге көнгә кадәр сакланылган. Сез аны Рождественская мәйданында күрә аласыз. Зөя тарихы музейының тагын бер кызыклы залы 20-нче гасыр башындагы гимназиягә багышлана. Биредә музей хезмәткәрләре шул чор мөхитен тудырырга тырышкан. 20-нче йөз башында 5 уку йорты булганлыгы билгеле. Һөнәрчеләр мәктәбеннән алып гимназияләргә кадәр. Ул вакыттан берни дә үзгәрмәгән кебек. Шул ук өстәлләр, киштә, такта, тик менә каршыдагы портретлар гына башка. Биредә Пушкин, Карамзин, Николай II, Державин, Аксаковныкылар тәкъдим ителә. Кемдер төзүче, кемдер заводта эшли, кемдер актер һөнәрен үзләштерә. Музыкаль белемнәре булмаса да төрле һөнәр ияләре баян белән шын күңелдән маугып, шул кадәр дәртләнеп уйныйлар. Сүзебез Сәйдәр ансамбле хакында.
Сәйдер ансамблен җитәкләгән танылган баянчы Татарстанның ат казанган артисты Динар Бәдретдинов ансамбльне дәвәтием хөрмәтенә аның исеме белән атарга тәкъдим иткәч, каршы килүче булмады ди. Сәйдәрне чын коллектив дип атарга була. Төрле яшьтә булсалар да, алар үзара дус, тату. Егетләрнең асыллары бүген манзара сәхнәсендә. Әфәрин, егетләр, субханалла, нинди осталар әлі, нинди кейбейт. Бүтінігізді танығансыдыр, өзіміздің Салих Сәйдәшевнің Совет армиясы маршы. Мұндай темаға қауылғаш геройларын да искалайық. Мұндай кейлер ватаныбызның нинди бүйік, қуәтлі һәм қадірлі болуы турында искә төшерә. Илебез қаһарманнары истәлеген барлауда, аларны буыннан буыннарға таныту безнең мөһим бурычыбыз. Келесі видеозманың геройы самолет хәләкәткә тарығаш күрсәткән батырлыгы өчен Россия геройы исеменә лайык булган милләттәшебез Дамир Юсупов. Ул тыйнак, чөнки әти-әнисе шулай тәрбияләгән. Һәр эшне бисмилла белән башлый. Тарихи фильмнар карарга, катыны пешергән кыстыбыйны ашарга ярата. Сүзебез үзен герой дип санамаган Россия герое Дамир Юсупов хакында. 2019 елның 15 августында Урал авиалиниялары Аэробус А-321 экипажы командиры Дамир Юсупов двигательләре эштән чыккан очкычны кукуруз басуына утырта. Бу гамәле белән очучы 234 кешенең гомерен коткарып кала. Россия Федерациясе президенты указы нигезендә Дамир Юсуповка Россия герое исеме бирелә. Кечкенәдән очучы булырга хыялланган Дамир җиңеллек белән булмаса да үз теләгенә ирешә. Урал юллар узып пилот урынына утыра. Әтисе дә авиация өлкәсендә эшләгән Дамир династиясының дәвамлы булуын тели. Папа пилот, я сам пилот, и хотя бы хоть кто-нибудь из моих сыновей, чтобы было бы неплохо, чтобы продолжили. Я не настаиваю на этом, но я думаю, что тут важно... Әтем пилот, мин авиацияда эшлим. Әлбәттә, улларымның да әлеге һөнәрне сайлауын теләр идем. Ул бит сайлау гына түгел, әле эшнең нинди матур икәнлеген дә белергә кирәк. Ул дөрестән дә бик матур. Әти минем еш үзе белән эшкә алып бара иде. Конечно, я там много чего не видел,
что я мог детским взглядом увидеть, да? Но тем не менее я влюбился в небо, вот эта романтика, там, красивые виды с вертолета, да, там, леса, озера, там. Казанга Дамирның беренче генә килүе түгел, халкын, тарихи урыннарын да үз иткән ул. Каждый раз приезжаю в Казань, удивляюсь, насколько все происходит так гостеприимно, насколько дружный народ. Килгән сайын сыкланып китәм. Кешеләре бик кунакчыл. Мәдәни чараларда катнашам. Сез барысын да яхшы оештыра беләсез. Киләчәктә дә бик теләп киләчәкмен. Всегда приятно посещать Казань, и в дальнейшем также с удовольствием буду отзываться на эти приглашения. Татар телен начар белсә дә, күңелендә әти-әнисе тәрбияләгән татар рухы яши аның. Бала чакта еш кына Корбан, Ураза гаетләрен телевизордан караулары, туганнарына кунакка баргач Сабан туй бәйрәмнәрендә катнашулары турында искә алды ул. За байрам, Курбан байрам. То есть это тоже у нас как бы это все сидит с детства. То есть родители как бы вот эти праздники старались отмечать. Без туганнар белән хатлар алыша идек. Татар газета, журналлар килеп тора иде. Телне белмәсәм дә, милли рухта тәрбияләндем. Татар рухы күңелемдә. То есть это оно есть, как бы не зная татарского языка, вот этот татарский дух, он все-таки сидит у нас. Я за то, чтобы нужно сохранять татарский язык, татарскую культуру, обычаи. Потому что когда жил в Сызрани, я был членом национальной культурной автономии татар. То есть тоже мы проводили там Сабантуй. Мин Сызран шәһәренең милли мәдәни автономиясе әгъзасы идем. Гармунчылар бәйгесе, Сабантуйлар, төрле бәйгеләр уздыра идек. Кешеләр битараф түгел, бик теләп катнаштылар. Соңыннан рәхмәт сүзләре килеп ирешә иде. Какие-то организационные вопросы мы решали. И тоже в этом варился. То есть, получается, мы организовали вот эти праздники, эти мероприятия. Безгә бит әби-бабайлар тел, мәдәният, традицияларны тапшырган. Без моны сакларга тиеш. Безгә дә шуларны оныкларга тапшырырга кирәк. Телебезне, мәдәниятебезне киләчәк буынга калдырыйк. Бу эшүче Россия герое Дамир Юсупов сүзләре. Я горжусь, что я сын татарского народа, татарин. Хатırlыйсызмы, Калининград музейында без рәхәтләнеп йөреп бетермәгән идек әле. Экспонатларны күреп өлгермәдек. Тәкъдим итәм. Безнең мөмкинлегебез бар. Дөнья океаны музее уникаль күргәзмә комплексы. Экспонатларның бер өлеше суда, тарихи флот яры буенда урнашкан. Биредә чын суднолар тора, аларның эчендә музей. Комплексның икенче өлеше төрле биналарда урын алган. Монда исә экспонатлар төрле өлкәләрдән җыелган. Диңгезләр биологиясе, тарихы, этнографиясе, күп кенә диңгез, хәтта космик техникада урын алган. Музейның төп корпусында океан дөньясы кагылу экспозициясе урнашкан. Күргәзмәдә диңгездә һәм төче суда яши ала торган 14 аквариумдагы балыклардан тыш моллюск һәм мәрҗән кабырчыклары тупланмасы да җыелган. Тирәнлек экспозициясендә барометр, агымнарны үлчәү, гидрофизик зондлар, су астында төшерү өчен җиһазлар, тирәнлек һәм оптик үзенчәлекләрне өйрәнергә мөмкинлек бирә торган су асты техникасы тупланмасы белән дә танышырга була. Әлеге экспозиция күп кенә сорауларга җавап табарга да ярдәм итә. Океанның тирәнлеген ничек үлчәргә мөмкин? Су астына төшү өчен нинди аппаратлар кирәк? Максималь тирәнлектә тормыш бармы һәм башкалар. Экспозицияның ике төп объекты игътибарны җәлеп итеп тора. Мир-1 тирән сулык аппараты һәм дөньядагы иң зур кашалот скелеты. 90-нчы елларда Мир аппаратлары ярдәмендә 3800 метр тирәнлектә ятучы легендар Титаник судносын кинофильм өчен төшергәннәр. Су астында төшерүләр барышында Титаникның корпусы тикшерелгән. Фильм өчен уникаль кадрлар төшереп алынган. 2004 елда табылган кашалот скелеты музей һәм төп корпусның энҗе бертеге булып тора. Ул айрым павильонда урнашкан. Илебездәге бердән-бер Б413 су асты кемәсе музее да Дөнья океаны музеена карый. 641 проект нигезендә эшләнгән Совет дизель электр су асты кемәсе бу.
1968 елда аны суға төшерәләр. Бригада экипажны алмаштырмыйча гына 392 көнгә сузылган иң озын автономияле сәфәр ясый. Шуны да әйтергә кирәк, көймә безнең көнгәчә бик яхшы хәлдә сакланган. Аның корпусы шыдам һәм җиңел, ә механизмнары элеккечә диңгезгә беренче чыккан көндәге кебек үк төгәл эшли. Эчендә исә каюта, камбуз, рубка, торпеда аппаратлары, машина бүлеге шул ук хәлдә сакланган. Барысы да чын. Шул рәвешле син үзеңне команда әгъзасы яки су асты хезмәткәре итеп тоясың. Бүлемнәрдә күчеп йөрү люклар аша башкарыла. Диңгез һәм океан тирәнлекләре белән кызыксынучылар өчен Дөнья океаны музее чын табыш. Бирегә килгән һәр кемдә үзенә кызыклы өлкә белән танышып, әйләнә-тирә мөхит турында күз аллавын киңәйтә ала. Кайда гына булсаң да, кая гына барсаң да, үзебезнең Татарстанга кайткач рәхәт инде. Юкка гына гармунчыларны элегелектән үрмәгән җиргә дә утыртмаганнар. Һәр бәйрәмнең, уенның патшасы булып баян саналган. Кичкенәдән әнә шулай халкыбыз моңнарына уралып, күңелләрендә матурлык чаткылары кабызып үскән егетләребез бер кайда да югалып калмас һәм сынатмас. Сәйдәр ансамбленнән манзара тамашачыларына тагын бер музыкаль бүләк. Татар халык көйләренә тезмә.
табының бези бүгін Татарстан икмәге. Игенченең бір күні дә юққа үтмәді. Туған илгә қуат үсти. Татарстан икмәге. Ил табыны шыннан да икмәктән башлана. Икмәкнең зур юллар үтеп, безнең өстелгә килүен күз алдык. Бір қойшанда искірмей тұрған кадрлар була. Телевидение фондын қорап, нидер ізләп отырғанда, шул язмалар келіп шыға да, ұнытылып, шуларына қарап отырасың. Бигерәк тә икмәк белән бәйле кадрлар битараф калдыра алмый. Белмим, шәһәр кешесенә дә шулаймы икән ул, әмма авыл кешесе өчен каныннан айырылмас бер билге, символ ул икмәк. Күзе белән генә түгел, җаны белән таный авыл кешесе икмәкне. Телевидение архивындагы бу фильмнарда заманында күбрәк фәлән колхозда фәлән тонны икмәк, фәлән колхозда бик яхшы яшиләр кебек лозунг җөмләләр кабатланса да, аннан хәзер авылның шул вакыттагы сулышын халыкның йөзендә чамаларга була. Халык гомер-гомергә иген иккән. Авыл кешесен бу дөньяга тәне белән дә, җаны белән дә әнә шул бер кишәрлек җире бәйләп торган. Ил терәге икмәк дигән бабалар. Сабанга төшкәнче сабан туй үткәргәннәр. Иген чәчү бик мөһим мизгел булып саналган. Хәзер кемдер чәчеп, үстереп, пешереп бирә безгә икмәкне. Без хәзер үзләре шул икмәкне үстереп караган әбиләр кебек чәчүнең беренче көнендә кузгалдылар. Хәйре белән булсын. Аллага тапшырдык дип, әллә ничек дулкынланып та, тантаналы да итеп пышылдамыйбыз инде хәзер. Бәлки без әллә ни уйламыйбыз гынадыр хәзер. Әмма сизгәнсездер, өйдә табында күпме генә нинди генә ризык тулып торса да, ипи булмаса, күңелгә үк бушлык тоела. Бөек ватан сугышы елларын искә алсак, тылдагылар таң беленгәннән алып, кояш батканчыга кадәр җиргә иелеп, урак урган. Җирдә үскән һәр үсемлек ул камил матурлык. Җирдә эшләгән кеше дә матур була. Әйе, аның кулындагы тамырлары бүртәеп чыгар, тәне талчыгыр, йөзен җил кисәр. Әмма ул мәнле, мәгънәле карашлы, тирән җирчыклы, әмма нурлы йөзле матур кеше булыр. Ипи салучы хатын кызның матурлыгын күргәнегез бармы сезнең? Чөнки ул мизгелдә кешенең күңелендә кир калмый. Ипи салу ул паклый торган гамәл. Өендә ипи салган йөзләр хәзер менә шушы архив кадрларында гына диярлек. Без хәзер кулланучылар. Ә менә икмәк игеп, җир сулышын тоеп, икмәк салып яшәгән борынгылар һәм бүгенгеләр дөньяны күпкә тирәнрәк аңлаучы һәм бәхетле кешеләр. Иң күркәм сыйфатларыбызның берсе кунакчыллык. Элек-электән татарның йорты юлчыларга, адашып йөрүчеләргә һәр чак ачык булган. Өстәлгә матур чәчәкле җәймәләр җәелгән булыр. Өстәлдә сый-хөрмәт, миштәш, пишмак. Безгә килгән туристлар игътибарына Татарстанны якынрак беләсегез килсә, татар халык ризыкларыннан авыз итәргә киңәш итәбез. Миштә кызарып пешкән пишмак һәркемне хуштан яздырырга сәләтле. Татар халык ашларының иң популяр камыр ризыгы мөгаен пишмактыр. Без аны бүген төше камырдан ясап карарбыз. Ярты литр сөткә йомыркалар бер нәрсәләр бармый монда. Туз саласың, әз генә шикәр, песок саласың, әз генә разрыхлитель саласың. Бер генә кашык, 2 кашык салсаң да аш кашыгы сметан. Аннары ак май, сливочный май безнең җәендә. Аны саласың. Анысын инде
где-то 250-300 грамм сливочный май саласың. Қамырны башта қоябыз, басып, аны бір 10 минут ақ тасмал білен, мында салафан қапшық біленме қаплап тұрабыз, пленка білен. Шундан ары ішлігін ясыйбыз. Бармақ башы хаттығына кішкенегіне кубикіми бәрәңгісі турала. Бұзауитінен бик сочный, бик тәмлі бола іш пішмақ. Ол тігі сыйыр итәрінде алар ауыррақ, ұзағырақ та пішелер. Анар енді әзірек іш майы салдарға керек обязательно. Анар әзірек сыйық майда саласың нашынкісіна. Суған саласың, суған көп салса бітін әйбір бик сусыл, бик тәмлі бола. Шуны салып бұлғатабыз, тұз салып, бұрыш салып, бұлғатқаннан соң бір 10 минут бұл ішлікке өзіне тәмнәр сіңдірге қоябыз. Міне қамыр тиіші дәрежеде әгерде тұрған болса, ұял етілген болса, қамыр басқаннан соң ол бір қашанда әшілмей. Мұның қамыры шунды жұмышақ, қамырны бек емшақ қойырға керек. Іш пішмақ ашылып, емсізленіп кетмесін үшін, бітін ішіндегі соқлары шықмасын үшін бір 10 минутқа қоябыз пеш алдына. Утын көмір исі сіңіп піше іш пішмаққа. Ол сразу аны іш пішмақны ашамаған кішіде 2 сауытқа қоясың, әйтмесің де қайсы-қайсыныққа. Сразу айтып берелер, бұсы ауыл пешінде пішкен, бұсы электр пешінде пішкен деп. Көткен урада Лилия ханым бірінші мәртәбе үш пішмақ пішіргенін еске алды. Бұл аның келін болып түшкен вақытына туры келе екен. Үш пішмақларыбыз әзір, ашларығыз тәмлі болсын. Бүгін Татарстаныбызда Қазанда да шаралар бик көп, шоңа көрә иқтибарлы болырға керек. Біз Иделге сөзіні тапшырық. Идел, рәхимет. Исәнмесез, қадірлі достар. Бүгін біз дәулет бәйрәмен Россия күнін белгіләп өтәбіз. Илебіз буенча шулай ук Татарстанда да бик көп мәдәни масса күләм шаралар оештырыла. Алар арасында бәйрәм концертлары, музыкаль фестивальләр, дәулет бүләкләрен тапшыру акциялар һәм башка бик көп вакыйгалар. Гомумән, июньнең 3-нче атнасы да мәдәни вакыйгаларга бай. Бүгінгі бәйрәм күнінде Татарстанның Милли музейында қонақларыны түрлі халық традициялар һәм ижаты, жырлар, биюләр, шулай уйын көлкілер белән үрелеп баручы шаралар планлаштырылган. Сәгать 12-дә Детвара хоры концерты була. Программада халық жырлары һәм илебез композиторларының әсәрләре. Сәгать 1-дә Бала Киров исемендәге Балалар сәнгать мәктәбе каршындагы 2013 елдан бирле эшләп килүче Суконная Слобода Казан фольклор ансамбле чыгыш ясаячак. Гомумән, бүгенге мәдәни шараларның төп мәйданы Казан гаилә үзәге янында. Анда сәгать кичке 6-дан бәйрәм концерты оештырыла. Казан кирмәнендә сәгать 3-тән Созвездие йолдызлык сәләтле балалар һәм яшьләр республика фестивале финалистларының бәйрәм концерты көтелә. Шулай ук Ширеккүл паркында да бәйрәм тамашалары кичке 10-га кадәр дәвам итәчәк. Рәхим итегез. Хәзер спектакльләр турында. Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театры тамашачыларны «Аферист» дип аталган спектакльгә чакыра. Нәкый Сәнбәтнең «Портфель» пьесасы буенча куелган «Аферист» сатирик комедиясе автор тарафыннан фаш ителгән узган гасыр башындагы ришвәтчелек, казна малын туздыру, әшнәлек һәм куштанлык проблемаларының бүген дә гаять актуаль икәнлеген раслый. Туфан Миңнуллин исемендәге Татар дәүләт драма театры яшь тамашачыларны «Шымбай маҗаралары» спектаклендә көтә. Шат күңелле, тапкыр, акыллы Шымбай серле көчкә ия, төрле кыяфәтләргә керә ала. Шымбай ярдәме белән табигать терелә, урман кырлары яшәрә, диңгез күлләр суга туя. Әкият геройлары ярдәме белән бала явызлыкның, начар уй шөгыльләренең яхшылыкка илтмәвен аңлый. Табигатьнең аның да ярдәменә мохтаҗ икәнлегенә төшенә. Казан Кремль музей тыюлыгының күргәзмә залларында Көнчыгыш Казакстан тарих туган якны өйрәнү музее коллекциясеннән бөек дала хәзинәләре дип аталган күргәзмә үз эшен дәвам итә. Бу күргәзмә Казакстан Республикасының әйдәп баручы археологлары Зейнулла Самашев һәм Абдеш Төлеубаевның Көнчыгыш Казакстанның археология өлкәсендә фәнни тикшеренү эшләрен үстерү программасын гамәлгә ашыру буенча куелган тырышлыклары нәтиҗәсе. Күргәзмәгә килүчеләр уникаль алтын бизәнү әйберләрен, сугышчыларның коралларын, кием элементларын
концертлары һәм башкаларны күрә алачак. Идел буе халыклары җырлары һәм биюләре концерты Казан шәһәр филармониясенең яшьләргә юнәлдерелгән махсус проекты. Биредә Веселый Волгари вокаль-инструменталь ансамбле һәм Казан бию ансамбле чыгышлары. Программа Идел буе халыкларының җырларыннан һәм биюләреннән тора. Бүгенгә менә шулар. Исән-имин булыгыз, бәйрәм белән. Безнең республикабызда бик күп милләт вәкилләре яши, һәм без берсенә дә битараф түгел. Бәрмәнчек ансамбле республика керәшеннәренең иҗтимагый оешмасы тәкъдиме белән Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев һәм Мәдәният министрлыгы ярдәмендә оештырылган. Максатлары керәшеннәрнең борынгыдан ук килгән бай мирасын, шул ук җырларын, биюләрен, йолаларын һәм гореф-гадәтләрен саклап, яңартып, бүгенге көндә дә, киләчәктә дә яшәтү. Үзләре дә безгә килеп җиттеләр. Хәлләре ничек икән? Ару гынамы? Әфәрин, Subhanallah, рәхмәт яусын Бәрмәнчек ансамбле вәкилләренә. Бу җәмәгать керәшеннәренең куна каршы алу җыры иде. Ишекләр дә ачтым, гөлләр күрдем дип атала. Казан атамасы турында күп фаразлар бар. Шуларның берсе Алтын Казан турындагы легенда. Имеш, хан кызы су алганда Алтын Казанын елгага төшереп җибәргән. Шуңа шәһәрне Казан дип атаганнар. Сизәм, сен хәзер үзеңне хан кызына тиләп утырдың. Билгеле, Казаныбызның тарихы мифлар белән генә шикләнми. Чит илгә барганда безнең ул ил турында ниндидер күз алуыбыз була. Ә инде ил белән якыннан танышкач, бөтенләй башкача булып чыга. Татарстан Казан белән дә шулайрак. Туристларның да безгә бәйле күз алулары бар. Әйдәгез алар белән танышыйк. Беренче миф. Имеш, Казанда милли киемнән йөриләр. Ир-атларның башында түбәтәй, хатын-кызларның яулык яисә калфак. Казанга килгәч, шын барлык белән очрашалар. Монда да Ауропаша кинәләр икән бит. Икенче миф, Казанда татарча гына сөйләшәләр. Гарәп телен яхшы беләләр, әмма рус телен юк. Тут так красиво. Лиль, а сфоткай меня, пожалуйста. Давай.
Üçüncü mif, Qozanda gün sayın şekşek bilen şey işeler, ham bir şınayak bilen gine şeklenmeler. Mında dürüstlük yok түгел. Biz şeyin içinden de bekar atabız. Ama bizning biteli boşqa tentümlarımız da var. Şekşek түгел iş pişmak da gün sayın ilekmeyeli. Tağın bir mif mında tatar jırların atımlar iken, ham har bir kız usta etip xalıq büyüğün deyil. Biz xalıq büyüğün deyi bileriz, ama anı bek sirek birge turu kelem. Endi kulakşınlarımızda tatar jırları bilen birge Rus ham İngiliz jırları da yangırı. Turistlerin köbüsü Qozanda yaşauşçilerinin barısı da otta yürü ham yurtda yaşaydı buylaydı. Bu mif muğayın en kızığıdır. Kayber turistler әлі hamanda şulay deb oylıyken, imiş Rossiyada uramda ayular yürü. Bu dürüs tigalar jeyeu түгел, машинада yürü. İdil bitul, idil bitul, idil kingde, tirende, idiller kibik muğaygan şaklarım var minimde. Olmazның şulay мұңланған шағында biz тапшыруыбызны devam ettiremiz. Qarasam da qarab qo'ymay, bilib qo'yib qayiqlarına. Olar jitaklar yaraya, şular süreydir yarana. Bir yaradan size qadrlarini, мәдеткәні gibi yaratan. Şuna qura sizga bağışlanған, yürek yıllarını yanartan. Oyunlarının yılda dirvelevi, rahat bir eminim көңілге. Білмем күнме тура керер екен, туған елім ойлап берерге. Бағанағы жолдан көз алмайша, мұңсуланып тұрайым әннер. Өсмейім әндеріне еркелерге, нәзік тілі елер келгеннер. Мәдәни мирасыбызны саклап калу дәүләт мәдәни сәясәтенең өстенлекле юнәлешләренең берсе булып тора. Татарстан Җөмһүриятенең көньяк-көнбатыш өлешендә дистәләрчә чакрымга җәелгән Иделнең сул ягында кечкенә, әмма бай тарихлы Болгар шәһәре урнашкан. Бүген халкы 10 меңнән артмаган башлыча авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнгән шәһәр үзенең тарихи һәйкәлләре һәм музейлары белән данлыклы. Биредә 1969 елда Болгар дәүләт тарих архитектура музей тыюлыгы оешты.
Монда келгеннен соң сиңа ниндидер зур сыр ачылган кебек була. Син бик борынгы тарихка кагылгандай буласың. Бүген без изге Болгар җирендә. Бу динне, тарихны өйрәнү өчен иң кулай урын. Әмма беренче тапкыр килүчеләр югалып калырга мөмкин. Экскурсияны кайдан башларга, барлык музейларын ничек йөреп бетергән? Әлеге сорауларга бүген җавапны алырсыз. Мин сезне Болгарга сәяхәткә чакырам. Болгар музейына су юлы белән дә килергә мөмкин. Һәм инде шулай ук автобусларда, машиналарда да килергә мөмкин. Килгән туристларыбызны су юлы белән килсәләр, инде менә шушы киң калкан Идел буйлап киләләр. Теплоходларда биредә каршы алабыз. Группаларга, төркемнәргә бүлгәч, 6 катлы музей биналары белән таныштырабыз. Анда безнең археология музее урнашкан. Болгар цивилизациясы музейы бер вакытта вокзал функциясында үти. Аның 6 катлы булуын ишеткәч, кайда соңлар дигән сорау туа. Баксаң, ул җирнең бер ягын уеп төзелгән икән. Биредә археологик казылмалар тарихын, Болгарның чәчәк ату чорын, Идел болгарлары тарихын белеп була. Музейның 6нчы катында Болгарның искиткеч табигать күренешләре ачыла. Музейларның аралары бер-берсеннән ерак булмаса да, тыюлыкның мәйданы зур. Шуңа күрә сәяхәтне менә шундый электромобильләрдә дәвам итәргә киңәш итәм. Болгар цивилизациясы музейыннан ерак түгел Идел болгарларының ислам динен кабул итүләре хөрмәтенә ачылган истәлек билгесе. Истәлек билгесе Болгар бабаларыбыз тарафыннан 922 елда ислам динен кабул итү хөрмәтенә төзелә. Ә музейның эчендә дөньядагы иң зур басма Коръән китабы. Аның 500 килограмм тышлыгы көмеш, алтын, фирәзә һәм башка кыйммәтле ташлар белән бизәлгән. Алга таба юл буенда Болгар һәйкәлләре. Алтын Урда чорының өлешчә сакланган Җамих мәчете. Ул дәүләтнең һәм ислам диненең бөеклеген күрсәтеп торган төп биналарның берсе була. Аның янында 18нче гасыр уртасында салынган Успение чиркәве. Монда Идел буе православие тарихы музее эшли. Таштан һәм агачтан салынган зур бина Хан сарае, 13нче гасыр истәлеге. Монда экскурсоводлар сезне Ак палата, Кече манара һәм башка һәйкәлләрнең тарихын кызыклы итеп җиткерәчәк. Һәм Болгар җиренең иң популяр урыннарының берсе Ак мәчет. Аның исеме җисеменә туры килә. Болгардан Казанга кайтыйк. Замандашларыбыз күз алдына гаҗәеп истәлекле бердәм архитектура һәм культура ансамбле булып Казан Кремле килеп баса. Белгечләр фаразынча Кремль татарча кирмән сүзеннән ясалган патша Россиясе чорында крепость дип йөртелгән. Кремльнең тарихы шул кадәр бай, гыйбрәтле ки, аның үзе турында гына да мөгаен бер китап язарга мөмкиндер. Берне генә булса әле.
Дөньяда булган кызыклы хәлләр, кызыклы фактлар белән Кызык дөнья сәхифәсендә Миләүшә Ризванова таныштырыр. Миләүшә, рәхим ит. Хезмәттәшләремә рәхмәт әйтеп, игътибарыбызны, хөрмәтле тамашачылар, үземә таба юнәлтерәм. Дөресрәге, бүген билгеләп үтелүче бәйрәмгә. Эфирда Кызык дөнья, экранда Миләүшә Ризванова, барыгызды да Россия көне белән. 12 июнь Россия көне. Ни өчен? Чөнки 1990 елда РСФСРның дәүләт суверенитеты турында декларация кабул ителә. Әлеге декларациядә илебез өчен мөһим булган законнарга кул куела. Демократик дәүләт төзү дә нәкъ менә шушы йылларда башлана. Күп кеше әлеге бәйрәмне бәйсезлек көне дип атый. Рус телендә әйткәндә День независимости, ләкин әлеге исем дөрес түгел. Бу исемнең мәгънәсе әлеге вакыйгага туры килми. Шунда ки, суверенитет һәм бәйсезлек бер үк нәрсә түгел. Әйткәнемчә, 1990 елның 12 июнендә илебезгә кагылышлы бик мөһим законнар кертелә һәм алар арасында безнең дәүләт хакимиятенең өстенлеге һәм халыкара аренада мөстәкыйль булуы күздә тотыла. Бәйсезлек бәйрәме башка илләрдән аерым булуны аңлата. Мәсәлән, колониаль период тәмамланганнан соң яки союздаш дәүләтләр таралганнан соң бәйсез булган илләр, алар арасында Америка Кушма Штатлары, анда бәйсезлек көне 4 июльдә, Һиндстанда 15 августта билгеләп үтелә. Бу безнең илгә кагылышлы бәйрәмнәр түгел. Он 12 июнь бәйрәм буларак Россиянең хезмәт кодексы яңарганнан соң илебезнең барлык төбәкләрендә билгеләп үтелә башлый. Аны дәүләт тарафыннан игълан ителеп, ял итә торган иң яшь бәйрәмнәрнең берсе дип әйтергә мөмкин. Россиянең атамалары үзгәрсә дә, ул элек-электән беренче урыннарда торучы ил. Мәйданына килгәндә, башка бер генә илнең дә территориясе 17,1 миллион квадрат километрга җитми. Икенче урында торган Канадага да безне куып җитәр өчен әле тагын 7 миллионнан артык квадрат километр мәйдан кирәк. Территориясы зур булу сәбәпле, Россия 12 диңгез тарафыннан юла һәм билгеле булганча, безнең илебез бер юлы Европада һәм Азиядә үз территориясы булган бердән-бер дәүләт. Кызыклы фактларга килгәндә, заманнар үзгәрү белән илебез атамалары да үзгәреп торган. 9-10 гасырларда борынгы Рус дәүләте, 13-16 гасырларда Идел Русиясе, Новгород Республикасы, Владимир, Мәскәү кенәзлеге, Россия империясы, Россия Республикасы, Россия Совет Федератив Социалистик Республикасы, СССР һәм 1991 елдан башлап Россия Федерациясы. Акыл белән Россияны булмый аңлап, үлчәп булмый күнегелгән аршын салып, ул үзенә бер бөтенләй башка калып, Россиягә була бары тик ышанып дигән Федор Тютчев. Сезнең белән Кызык дөнья сәхифәсендә мин Миләүшә Ризванова булдым. Бәйрәм белән. Миләүшә, рәхмәт, сине дә бәйрәм белән. Тирә-якта яшеллек, кояш нурларын сибә, кышлар сайрый. Ставропольдә сылу чәчәк булып үсеп утырган мәк яшәешнең тантана итүен раслый. Дагыстанның гаҗәеп табигате, кунакчыл халкы һәм тарихи урыннары белән танышыйк. Дагыстанның чын мәрҗәне, йөрәге булып торган Сулак каньоны турында киләсе видео язмабыз. Беренче тукталышта Кавказның иң зур ясалма күле Чиркей сусаклагычы белән танышырбыз. Бер урыннан гына аның зурлыгын бәяләп булмый билгеле. Шуңа күрә озынлыгы 86, киңлеге 5 чакрым, төбендә 3000 гектар җир белән Чиркей авылы бар дигән сүзләргә ышанасы гына кала. Сусаклагыч шул авыл исемен йөртә икән. Чиркей гидроэлектростанциясе 1974 елда төзелә башлый. Шул ук вакытта Дубки эшчеләр бистәсе дә барлыкка килә. Диңгез тигезлегеннән 848 метрга күтәреләбез. Бистә шул биеклектә урнашкан. Хәзер ул Сулак каньонының күзәтү мәйданчыгы буларак та билгеле.
Тигез юлны сикәлтәле юл алыштыра. Гадәттә машиналар бик күп монда. Юл буенда малай-шалай тау чабыры сатып алырга тәкъдим итә. Мәйданчыкка барып җиткәч, Казан сабан туе монда күчкән икән дип уйлыйсың. Сулак каньонының тирәнлеге 1920 метрга, озынлыгы 53 чакрымга җитә. Дөньяда ул иң тирән каньоннарның берсе. Төсле таулар, зәңгәр су яшькелт Зөбәрҗәт елга, иксез-чиксез упкыннар. Һичшиксез Сулак елгасы каньонның төп бизәге. Суы булмаса, ул сәяхәтчеләрне җәлеп итә алыр иде микән? Алыр иде мөгаен. Чөнки күзәтү мәйданчыгыннан тирә-якка ачылган күренеш күзне иркәләп кенә калмый. Һавада очкан бөркетләргә ияреп, синең уйларыңны, борчуларыңны да еракларга алып китә кебек. Бу искиткеч урын белән хушлашып, алга таба юл алабыз. Бырмалы тау юллары буйлап барганда таганнар очрый. Булары кыю туристлар өчен күңел ачу урыны. Шуннан ерак түгел Пионер бистәсендә Дагыстанның тагын бер истәлекле урыны Форель Сөләйман балыгы хуҗалыгы. Ул да туристларны җәлеп итә. Шыннан да біз бик бай жерліктә урнашканбыз. Бездә нәрсә генә юк, бөтен әйбер дә бар. Яңа хисләр, яңа кичерешләр, таулар, диңгезләр, сәяхәт. Тел төбемне аңладыңмы? Аңлашылды, инде аңлашылды. Әлбәттә, киләсе видеоязмада Россиянең гаҗәеп матур яклары Карелияны күрербез. Карелия ярап торырмы? Риза. Ял итәр өчен иң кулай урын дип күпләр кояшлы диңгез ярын саный. Шуңа да халык җәй һәм көз айларында көньякка агыла. Пальмалар астында кызынып яту мөмкинлеге кызыктыра әлбәттә. Тик илебезнең төньягында күреп кайтасы килә бит. Шундый уйлар белән без Карелияга юл тоттык. Кара диңгезне Европадагы иң зур күлләрнең берсе булган Онега күленә алыштырдык. Беренче карашка аерма бик сизелмәде дә. Иге-чиге күренмәгән зур сулык, ташларга шаулап килеп бәрелгән биек дулкыннар. Менә бу күл ичмасам, хәтта суы да җылы. Тик менә җиле генә бөтенләй башкача. Ни дисәң дә төньяк җиле шул. Шуңа кызынып ятып булмады. Тирәен белән ныклабрак танышырга уйладык. Карелия Республикасы төньяк Европада, Россиянең төньяк көнбатышында урнашкан. Аны урман күлләр патшалыгы дисәң дә була. Биредә 27 мең елга һәм 60 мең күл генә бар. Алар миллионлаган еллар элек бузлыкның төньякка таба чигенүе нәтиҗәсе. Тик бу сулыкларны куе урманнар эчендә җиңел генә табам димә. Бездәгедәй басу кырлар монда юк. Алар урынына Тукайча әйтсәң, гаскәр кеби тезелеп киткән чыршы нарат. Асларында исә гөмбә җиләкләренең чиге юк. Бай купшы табигатыннан тыш, Карелия туристларны серле петроглифлары белән дә үзенә тарта. Онеганың көнчыгыш ярында безнең эрага кадәр 4нче мең еллыкка караган борынгы рәсемнәрне күрергә була. 20 чакрым тирәсе җирдә шундый 1200 тома табылган. Иң танылганнары Шайтан борыны дигән урында. Алар түрендә төрле фаразлар яши. Кемнәрдер биредә борынгы кешеләрнең курбан китерү урыны булган ди. Кайберәүләр аны теге дөньяга күчерүче капка дип саный. Бу шундый ай календаре дигән фаразлар да бар. Карелияга күбесенчә шау-шулы шәһәрдән туеп, саф табигать шартларын сагынган кешеләр килә. Күп санлы елга күлләрдә рәхәтләнеп көймәдә йөзәргә, туйганчы балык тотарга дип. Шуңа авыл туризмы да чәчәк ата. Әйтик, Пальма елгасы буенда урнашкан Шулык исемендәге авыл җәйләрен гөрләп тора. Кайчандыр биредә 500ләп кеше яшәгән, әмма 20нче гасыр урталарында Пальма юкка чыгу дәрәҗәсенә җитә. Аның мул тормышлы, бәхетле көннәренең шаһиты булып, иске агач йортлары гына торып калган. Гомумән, мондый борынгы бик зур итеп саналган өйләрне Карелия авылларының һәммәсендә дә күрергә була. Араларында 19нчы гасырга караганнары да бар. Һәммәсе дә диярлек берничә шәр катлы һәм зурлыклары белән таң калдыралар. Иске катында хуҗалар яшәсә, аскы кат баз амбар ролен үтәгән. Арткы өлешендә мал-туар асраганнар, һәммәсе дә бер түбә астында. Кышкы суыкларда урамга чыкмас өчен төньяк крестьяннары шундый җаен тапкан. Бу якларда бик тырыш, уңган кешеләр яшәгән дигән фикер кала.
Yolda вакыт тиз уза бит ул. Көннәрнең үтеп киткәне сизелми дә калды. Без Карелиянең кичкенә генә бер өлешен күрдек. Аның гаҗәпләндерерлек урыннары әле бик күп. Шуңа бу якларга һичшиксез тагын әйләнеп кайтырга кирәк дип юлга кузгалдык. Тагын да төньяккарак Архангельск шәһәренә таба. Казан дәүләт консерваториясе нигезендә оешкан Зәкәрия ансамбле бүген Манзарада кунакта. Алар төрле телләргә нигезләнеп җыелган тезмә алып килделәр. Әнә килә автомобиль тиягәннәр пыяла, үзе минем янда йөри, әҗырларга ояла. Кызлар оялмагыз, рәхим итегез. Анда-манда туда-сюда ударталар бағана, кеше яра тартып алып сыя тұрған замана.
Әфәрин, Субханалла, нинди уңған дәртле безнең кызларыбыз. Рәхмәт үзләренә. Күп милләтле илебезнең дәүләт бәйрәменә әверелгән Россия көне белән тагын бер кат ихластан котлыйбыз. Шуннан да дәүләтебез куәте бердәмлектә, тормыш сезне һәр вакыт көтелмәгән бәхетләр белән сөендерсен. Бу бәйрәм һәр кайсыбызга иминлек, тынычлык алып килсен, яшәү кеше истәсен. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз, хөрмәтләребез.